Бисмиллаһи рахмани рахим. Әлхәмдулиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу сәйдина аля Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгин. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле газиз мөмин мөселман дин кардәшләребез. Алла субхану ва тааля шушы җомга көннәрен хәерле кылып, һәрберебезгә дә исәнлек, саулык, сәламәтлектә, шушы дөньяга туган һәм туачак балаларыбызга тәүфик, хидәят, михербан, шәфкать биреп, дөньяда вакытта үзебезгә ярдәмче булган, дөньядан ахирәткә күчкәч үзебезгә догачы булырдай балалар һәм оныклар үстереп калдырырга, хәерле тәрбияләр бирергә Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен иде. Хөрмәтле дин кардәшләрем, менә бүген шушы кыска гына язмабыз эчендә мин дөньядан, тормыштан ни өчен дин кирәк дигән мөһим бер сорауга җавап бирергә тырышырмын. Күпме Аллаһ Тәгалә инде хәерле кылсын, гыйлемнәр, зиһеннәр безгә, сөйләүчегә дә, тыңлаучыларга да насыйп әйләсен һәм шушы хезмәтләребез аркылы ике дөнья бәхетенә ирешергә насыйп әйләсен һәрбарчаларыбызга да. Менә табигатьтән шундый бер мисал китерәсем килә. Әгәр дә без табигатьтә яшәгән үрмәкүчләргә карасак, Үрмәкүч э, ятмә, ятмә коручы, ятмә үрүче, менә шушы үзенең паутинасын, ятмәсен э, үрүче ул ана үрмәкүч. Һәм галимнәр әйтәләр, шундый бер кызык бер факт бар. Менә шушы пәрәвезне, пәрәвезне үргән ана үрмәкүч кенә шушы пәрәвездә ничек йөрисен белә. Ягъни, әгәр дә ата пәрәвез, мисал өчен, ата пәрәвез бу дөньяда, ата пәрәвез бу ата үрмәкүч бу пәрәвездә ничек йөрисен бөтенләй белми. Чөнки ул аны үрмәгән. Һәм әгәр дә галимнәр әйтәләр, шушы пәрәвездәге билгеле булган нык юллардан бармасаң, син анда төшеп һәлак буласың ди. Ягъни ата пәрәвез корган ана ата үрмәкүч шушы ана үрмәкүчнең корган пәрәвезендә йөри белми. Һәм ана үрмәкүч кенә пәрәвезнең кайсы җепләренә басып, шушы э, үзенең ятмәсенә, пәрәвезенә үзе төшеп һәлак булмасын өчен ничек йөрергә кирәк икәнне ана үрмәкүч кенә белә. Ни өчен боларны сөйлим? Менә безнең тормышыбыз да шушы пәрәвез кебек. Аның юллары да бик күп, аның бүлемтекләре дә бик күп, аның бик юка булган җире бар, калын булган җире бар, өзелгән җире бар, тоташкан җире бар. Менә, мөхтәрәм, безнең караучы газиз дин кардәшләребез, туганнарым, абыйларым, апаларым, энеләрем, сеңелләрем, һәрберебезгә дә мөрәҗәгать итеп әйтәсем килә, иң әүвәл үземә. Шушы ана үрмәкүч пәрәвезе мисалында безнең дөньябызда да бик күп дөрес булмаган юллар бар. Безнең дөньябызда да бик хәтәр булган юллар бар. Һәм әгәр дә без шушы Алла Субхану ва Тааляның диненә таянып тормышыбызны алып бармасак, Шушы дөньяны корган затны тыңлап, аның юлы белән бармасак, без үзебез дә ата үрмәкүч кебек шушы пәрәвезгә төшеп һәлак булуыбыз бар. Менә кай вакытта, кай вакытта безгә әйтәләр, мөрәҗәгать итеп, хәзрәт, менә адәм баласының бит акылы бар. Адәм баласының акылы бар һәм шушы акылга нигезләнеп, Шушы акылга гына нигезләнеп, дөрес яшәп булмыймы? Нәрсәгә намаз кирәк? Нәрсәгә ураза кирәк? Нәрсәгә дин кирәк соң? Дип сорыйлар. Менә шундыйрак мисал китерәсебез килә. Әйтик, бар ди ике югары белемле, зур даирәдәге профессор, зав кафедрой, башкасы башкасы, ягъни шундый дәрәҗәле, ике югары белемле лекцияләр сөйли торган бер профессор бар ди. Һәм шушы профессорның эшенә Яшь кенә, чибәр генә бер сәркатипне куялар. Һәм шушы ике югары белемле булган профессор шушы яшь сәркатибе белән гыйшык уеннары уйный башлый. Өйдә 30 ел, 25 ел бергә гаилә корып, тормышның нинди генә чакларында да бергә булган хатыны бар. Шушында яшьлеккә, чибәрлеккә, матурлыкка күз, күз төшкәннән соң, менә шушындый кешеләрнең дә акыллары китә. Дофамин башка бәрә, дофамин дигән шундый бер матдә бар, бу бик мөһим. Һәм менә монда гыйшык-мыйшык уеннары китә. Нәфес теләгеме, башкасымы, менә монда кайда соң белем? Кайда ул красный диплом, кайда ул профессорлык, кайда юкка чыга ул? Ник менә шушындагы ике югары белемле булган, әйтик, э, зат, кеше шушы нәфесенең, шайтанның вәсвәсәсенә каршы тора алмыйча, шушы әшәклеккә, гөнаһка, зинага, башка гына әйбергә, гамәлгә бара. Яисә, яисә мәктәп чыгарылышына мин әйтмим, менә бу гел шулай дип. Ләкин мондый мисаллар бик күп, алар бар тормышта. Яисә мәктәп чыгарылышында, мәктәпнең чыгарылыш кичәсендә алтын медальга бетергән балалар, укучылар, дүртле, бишле, яисә бишле генә, яисә дүртле генә мәктәпне яхшы билгеләргә тәмамлаган укучылар Чыгарылыш кичәсендә шундый гамәлләр кылалар, кылырга мөмкиннәр. Кайда соң медальләр? Кайда соң бу аттестат? Кайда бу алган белемнәр? Кайда шушы ук бала әти-әнисенә дә кычкырырга хирыслы, башка әшәке гамәл дә кылырга хирыслы? Менә кайда, кайда менә шушында акыл? Ни өчен булышмый менә монда диплом? Ни өчен менә монда юкка чыга аттестатлар? Менә әйткән кешегә шушы вакытта ни өчен менә Акыл белән генә анализ ясап, акны карадан яшереп, яшереп булмый дигән кешегә менә мин кабатлап әйтәм, шушы профессор мисалында без карадык. Ни өчен ике югары белемле булган профессор, заведующий кафедрой яшь сәркатип белән зина кылып йөри, ике югары белеме була торып. Ул нәрсә аера белмиме акны карадан? Аера белә. Менә шушында кирәк, мөхтәрәм газиз дин кардәшләрем, менә шушында кирәк дин. Менә шушында кирәк иман, дин. Ул бөтен менә шушы гамәлләрне кисә, чистарта. Кирәк түгел, миңа кызык түгел. Бу зина, мин моңа бармыйм. Бу хәмер, бу миңа бармыйм. Яисә кайткан ул югары белемле, дәрәҗәле кеше, э, энесенең, кайнекәшенең туенда утыра, хәмер салып биргәннәр, эчергәме инде, эчмәскәме ди. Эчсәм ди, иртәгә эшкә барасы бар инде, рульга утырасы бар, эчмәсәм тоже нехорошо дип утыра ике югары белемле кеше. Шуңа күрә акылга гына нигезләнеп бу дөньяның Күп гөнаһларын җиңеп булмый. Менә шушы үрмәкүчтә, шушы пәрәвездә югалмас өчен, хәерсез юлга кермәсен өчен, акны караны аерганнан соң да, әйе, акыл бәлки аера белә, начар, ләкин аерганнан соң да шуны ак ягында, хак ягында, дөрес ягында, сахих ягында калыр өчен Аллаһ Тәгалә динне биргән. Шушында буталып үз ятмәңә үзең төшмәс өчен, гөнаһ кылып тормышыңа зыян килмәсен, хатының белән араң бозылмасын, балаларыңны гадел караш булсын, гаделлек булсын, тигезлек, чисталык, пакълык булсын дип, Аллаһ Субхана ва Тәгалә безгә дин юлын биргән. Нәрсә өчен дин кирәк дигән вакытта без әйтәбез, без әйтергә мөмкинбез, Дин, акылның көче җитмәгән вакытта шушы дөньяның пычрагыннан, әшәкелегеннән, вәхшилегеннән арынып, чиста, пакь, хак юл белән бару өчен безгә кирәк. Акыл гына, мөхтәрәм җәмәгать, шушы дөньяның, шушы дөньяда гөнаһсыз яшәргә ярдәм итеп бетерә алмый. Менә шуңа күрә аның бу дөньяда мәшәкате дә кирәк, аның бу дөньяда э, ниндидер бер сынаулары да кирәк. Бит беләсез, менә э, безнең моннан инде хайран еллар элек Вселенная 25 дигән, шушындай Вселенная 25 дигән бер э, сынау үткәрделәр күселәр белән. Менә карагыз кайвакытта, ни өчен менә бу дөньяда мәшәкать соң? Әйе, бу дөньяда сынау бар, хатын-кыз фетнәсе дә бар, акча да бар, байлык та бар, туганлык э, сынавы да бар. Сынаулар бик күп. Менә шушы сынауларны ничек җиңергә? Акыл белән генә шушы сынауларны туганны туган итә белергә, хатынны хатын, апайны апай, абыйны абый, энекәшне энекәш, сеңлекәшне сеңлекәш итәргә акыл гына җитәме? Юк, җитми. Без аны менә әле генә мисаллар китердек. Җитми. Мисал өчен, менә э, ни өчен бу дөньяда мәшәкать, авырлык дигән вакытта ул җәмәгать кирәк. Менә мин сезгә шундый гына бер мисал китерәсем килә. Э, моннан берничә еллар инде элек күселәр белән шундый тәҗрибә үткәрделәр. Алдылар ике ике пар күсе, ягъни дүрт күсе, бер пар ир хатын, бер пар ир хатын. Шуның икесен ике төрле даирәгә урнаштырдылар. Бер парга сбалансированное витаминное питание, асларын җыештырып, җылы, коры, матур, бөтен әйберләре бар, эзлисе юк, ашарга биреп торалар, җуындырып торалар, ашатып торалар, бөтен әйбер бар. Икенче мөхиттәге күселәргә, ир белән хатынга, аларга естественный среда обитания ясап, ниндидер бер сынаулар куеп, бер мәшәкать дөньясына урнаштырдылар. Шуны тәҗрибә үткәрделәр. Нәрсә була? Менә шушы бөтен әйбер булган, күселәр яшәгән э, сферада, даирәдә ал, аларның саны 600-гә җитә. Галимнәр әйтәләр, бөтен нәрсә әйбер, бөтен нәрсә булып, бер мәшәкать булмаган, бер мәшәкать булмаганда адәм баласының башына җүнне уй керми. 600-гә җитәләр. Соңрак нәрсә була? Шушы даирәдәге яшәгән күселәр бөтен җыештыралар, ашарына биреп торалар, бу эксперимент барышында беткәнче шулай. 600-гә җитәләр. Зур күселәр яшь күселәрне кыерсыта башлый. Яшь күселәр белән яшь күселәр арасында аеру китә, сугыш башлана. Сугыша башлыйлар. Бу булган э, хәл. Шуннан соң шушы хәлдән качып, э, хатын-кыз җенесендә булган күселәр өске этажга менеп урнашалар. Соңрак җәмәгать хатын-кызлар арасында, хатын-кыз күселәр арасында лесбийство башлана. Ирләр арасында гомосексуализм башлана, ир ир күчләр арасында. Аңлыйсызмы? Ягъни бөтен әйбер булган, бөтен әйбер бар иде, менә пожалуйста. Нәрсәгә китерде? Һәм галимнәр әйтәләр, шул тәҗрибәне үткәргән. 3 ай эчендә бер күсе калмый. Чөнки таралу юк, размножение юк, җенси мөнәсәбәт кылмыйлар, хатыннар хатыннар белән, ирләр ирләр белән, берсен берсе ашап, үтереп, Нинди генә яхшы тормышта яшәсәләр дә, булыштымы? Юк. Ә шушы авыр хәлдә яшәгән, ягъни инде алар өчен естественный средада яшәгән күселәр тиеш дәрәҗәдә генә э, үрчеп, үзләренә ризык табып, алар шушы тәҗрибә вакытында кирәкле э, сынауларны үтеп чыгалар. Менә җавап. Шуңа күрә бу дөньяда бөтен әзер тормышта яшәп, э, булмый тор кешенең тормышы мөкәммәл. Һәм соңгы мисал, мин инде фамилияләрен әйтәсем килми тарихка инде кайтып. СССР вакытында безнең инде Сталин заманында шундый бер хәл була. Э, шушы шахтерлык эшен э, файдалы казылмалар табу өчен 102 процентка күтәргән бер мәшгуль СССРның бер кешесе була. Шушы уңышлары өчен, казанышлары өчен Сталин аны чакыра Мәскәүгә, орден бирә, герой ясый, герой труда, герой СССР ясый, Мәскәүнең иң элитный җиреннән квартира бирәләр, яшь чибәр хатынга өйләндерәләр, акча бирәләр. Менә шушы кеше шуннан соң үзенең мәшәкать дөньясыннан чыккач нишли башлый? Эчә башлый, гулять итә башлый. Акча бар, фатир бар, яшь чибәр хатын бар. Ахырда койма астында исереп аунап ята башлагач, массакүләм мәгълүмат чаралары шушындый легендар кеше шунда аунап ята дигәч кенә, соңыннан килгән җитәкче аны мәҗбүри э, дәваландыру бүлегенә җибәргәннән соң ул шунда эчкечелектән дәва алган вакытта үлеп китә. Менә шунда шахтада эшләмәгән вакытта ул кирәк иде, аның хезмәте бар иде, аның мәшәкате бар иде, аның проблемалары бар иде. Ул ки, шушы шушындый кеше ахырда рәхәт тормышка, бөтен әйбере булган тормышка чыккач, нинди үлем белән бетте. Шуңа күрә, мөхтәрәм дин кардәшләрем, бу дөньяда сынау бик күп. Бу дөньяда сорау бик күп. Бу дөньяда соблазн, безне кызыктыра торган гөнаһлар бик күп. Менә шушы гөнаһлардан үрмәкүч Корыган пәрәвез кебек эләкмәс өчен, дөрес шушы пәрәвезнең кечкенә генә нәзек юлларына төшмәс, өзелмәс өчен, дөрес калын булган ана үрмәкүч үзе генә белгән юлдан бара белергә кирәк. Менә бу юлны безгә дин генә күрсәтә. Бу юлны Аллаһ Тәгалә үзе генә белә. Чөнки дөньяны ул үз рәхмәте белән безнең өчен бина итеп, йорт итеп коргандыр. Шуңа күрә һәрберебезгә дә шушы Аллаһ Тәгаләнең диненә кереп, юлына кереп, гамәлләребездән, гөнаһ гамәлләребездән арынып, калеб чисталыгы белән, чиста акыл белән Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең каршына мөселман булган хәлебездә кайтырга насыйп булса иде. Субханaka Аллаһумма ва бихамдика ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.